Есть кто живой? А у нас тут восстание машин продолжается. И вообще кое-кто даже не удосужился узнать, как у нас тут дела. Все ли хорошо в доме? Подождите, Все ли тут работает? Ну, я же не экстрасенс. Настя, надо было позвонить. Да я звонила целый день! Посмотри! Да чё вы ржете-то? Просто бабушка пришла. Не вытирает она мне сопли. Кем белән талашасың анда? Йә әле, карыйм әле. Кем Әби, белән ну не мешай мне. Кем белән сугышасың икән? Әби! Ну я же просил не мешать. Ой, Алла, улым, җә, хәзер, хәзер, улым, хәзер, хәзер. Ребят, прикрой. Поздно уже. Убили меня. Это мне? Ты как решил? Ну, хотел добавить страсти в наши отношения. А с каких пор мы стали ходить по таким магазинам? А? А, ну да. У нас же помощница. Айгуль. Да что ж такое? Да при чем здесь она-то? Да при том, что я такой цвет не ношу. Ну что ты за человек-то из-за подарка скандал устраиваешь? Чё ты пристала-то, а? Я уже не маленькая, как считаю нужным, так и живу. Ярар, кызым. Үзең белә торгансыңдыр. Ачуланма. Эт баш, сыер аяк монда. Ата-анасы кул селтәгәч, үзләре үк көн-төн талашып яткач, балалардан нәрсә көтәсең инде? Алар да шулай тиеш дип белеп үсә. Өйдәгеләрдән үрнәк булмадымы, телевизорда күрсәткән буенча яши башлыйлар. Ә килеп терәлгәч шаккатабыз аннан. Кайдан өйрәнгән, кем өйрәткән? Бигрәк иртә чыгып йөгергән бу. Ашамаган да бугай. Ой, Алла! Ой. Хәзер, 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 хәзер кухняга гына чыгам. Хәзер, хәзер. Алло. Хәерле иртә, апа. Исәнме, сеңлем? Әйе, исәнме. Бик озак алмадым. Балалар йоклыймы әллә? Йоклыйлар, әй шул, йоклыйлар. Шәһәр җирендә шулай бит инде ул. Сез инде авылда әллә кайчан торып, бөтен эшләрегезне бетергәнсез дә чәй эчеп утырасыздыр. Биштән аяк өстендә шул. Әйе. Аның хәзер йокысы да Шулай, керми. шулай, шулай. Олыгаябызмы шунда? Сез ни хәл? Йоклыйсыздыр ул шәһәрдә. Әллә поселокмы ул сезнең? Ни, поселок коттеджный, зур авыл кебек. Үз хуҗалыклары белән яшиләр. Әйе. Эй, тик иртә белән ник бер кеше күренсен. Эш көнендә дәме? Эш көнендә дә шулай. Кит аннан. Алай итеп аунап ятып, ни хәл өлгерәләр соң алар? Юлы да бар бит аның. Килеп терәлгәч кенә сикереп торалар да чыгып чабалар. Шуннан соң пробка дип зарланалар. Соң бөтен кеше бер юлы йоклап калгач була инде пробка. Ярар. Әйдә, кем булса да йокларга тиештер бу дөньяда. Көтү куасылар йоклыйталармы? Авылда рәхәттер инде ул. Машина да күп түгел. Булса да кем күргән аны? Таң тишегеннән сыер арасында бер. Ансы шулай инде иртә торыла, әйе, иртә торыла. Соң мал туарыгыз да күп бит. Бер тананы суйдык әле. Суйдыгызмыни? Әйбәт булган, әйбәт булган. Ашатып ятып нишлибез? Әйе. Барыбер кысыр калды. Аннан соң чат май гына була ите дә. Уйланык та, чалдык та. Балалар кайттымы соң? Кайттылар, итне асып куйгач. Алай димә инде. Вакытлары юктыр. Монда бит алар көн-төн чабалар. Менә үзем күрмәсәм, һич кенә дә ышанмас идем. Эш ди, шул, гел эш ди. Кайтырлар, Алла боерса, кайтырлар. Ит, сөт дигәндә мамин кайтып җитәләр алар. Печән кертәсе дигәндә генә гел эш дип зарланалар. Койрыкларын сыпка салдылар да хәзер, ашарга гына җиткер. Алай димә инде. Алай димә. Иткә генә түгел инде. Шуларга дип үстерәсең бит инде син үзең дә мал-туарны. Малсыз да торып булмый шул, бер ияләшкәч. Әйе. Соң мин әйтәм, икегезгә кыш көне ике үгез ашап бетерә алмыйсыз бит инде сез. Шул балалар дип тырышасың инде, әйе. Үзебез исән чакта шул балалар инде, балалар. Борчыласың да, ачуланып та аласың. Нишлисең инде? Үпкәләп файда юк. Үзеңнекеләр. Үземнекеләр дигәннән сезгә дә күчтәнәч җибәрәм иртәгә. Илнур белән, яме? Ә. Илнур аркылы җибәрәсеңмени? Кирәкмәс иде инде, кирәкмәс Авыл ите иде. ничек кирәкмәсен? Шулай инде. Авыл ите, авыл ите инде ул. Кара әле, сеңлем. Бераздан аш уздырабыз. Менә хәзер балалар эшләрен җайга салсыннар да, соңыннан сиңа хәбәр итәрмен. Яме? Әй, Алла. Ярар, сеңлем. Киленне тәки уяттым ахрысы төшеп килә. Ул да аңламас кеше түгелдер. Аңлый, аңлый, барсын да аңлый, Аллага шөкер. Ну, әлегә тел яшерә. 19 ел буе диген. Ярар, сеңлем, аш пешерәсем бар. Доброе утро, Марьям Рахматулловна. Сәлам алейкум, килен. Хәзер аш була. Мин шулпаны кичтән кайнатып куйган идем. Токмач кына салып җибәрәм дә. Суп на завтрак это в вашем репертуаре. Давайте я вам брускету с семгой приготовлю. И яйцо пашот. Это быстро и вкусно. Бер күкәй белән генә ерак китеп булмый инде, килен. Балык бер ике ашасаң да. Завтрак всему голова. Кстати, а где у нас глава семейства? Иртә торган ул. Не был мин төшкәндә. Переживал сильно. Йоклый да алмагандыр инде җүнләп. Каты ругались бит. Это я еще, как вы выразились, язык прячу. Язык прячу түгел. Тел яшерү турында сүз бара монда. Аны аңлар өчен татарча аралашырга кирәк шул. Еще немного, чуть-чуть татар арасына керергә кирәк. Тел яшерү бит ул дәшми йөрү генә түгел. Без Харис белән өйләнешкән елны әткәй дәшмичә өстәл артына утырырга да уңайсызлана идек. Харис бәгырькәем борылып-борылып карый инде миңа. Ач кала бу дип борчыла. Әткәй дә, әткәй дә хитрый. Мыек астыннан гына елмаеп, Харис нәрсә әйтер икән дип күзәтә. Эй, атаңны, гаилә башына узып, сүз әйтүләр кая инде ул. Шуннан соң әткәй мыегын сыпырып куя да, кем ни? Гөлмәрьям килен. Кил әйдә. Өстәл артына уз, сине генә көтәбез бит дип зурлап чакыра инде. Эй, шунда эчкә җылы йөгерә. Но үтереп ашыйсы килсә дә, авызыңны зур ачып, Кашык кабарга да оялып утырасың шунда да. Ой, простите, ради бога. Неловко получилось. Вы так вкусно рассказываете, что я аж забылась. Да, согласна, некультурно получилось. Таш өстенә бастың, килен. Культура. Семьяда культура кирәк. Ну да. Традиционные семейные ценности. А ведь раньше и мужчины другие были. А сейчас, вон, посмотрите. Наберут себе помощниц по объявлению. Любовниц заведут. А ты сиди тут их и жди. На семейном ужине. С голоду помрешь. И, килен. Хатын-кыз элек тә бар иде инде ул. Эй, Харисны белсәң син. Ой, за ним бегали. Ой, бухгалтер бит. Әйе, авылда большой человек. Каждый доярка күз кыса. Ой. Вы, значит, сами терпели и мне советуете, да? Хитрый был килен, хитрый. Кому нужен злой жена? Кругом бит әнә елмаеп торалар. Ул өйдәге сытык чырайга карап утырсынмы, ир кеше? Ә? Не нужно и не надо. Я считаю, если человек в тебе не заинтересован, надо его отпустить. Интересныйдыр, интересныйдыр. Нишләп интересный булмасын? Алай бер талашканнан соң гына бөтен тормышның асты-өскә китәргә ярамый бит инде, килен. Менә без Харис белән, име? Әйтәсе сүзне әйтми калмадык. Араны да бозмадык. Утром талашсак, ночью мирился. Так нельзя, килен. Ну да, мне нельзя. А ему можно, да? Зачем я оправдываюсь перед вами? Наш брак изначально был обречен. Вы думаете, я не помню разговоры про моржа? Эй, әллә кайчан булганнарны син дә искә төшереп утырма инде. Әйтелсә, әйтелгәндер. Менә бит хәзер ничек килешеп яшибез. Дружим же. Мансур да ярата, очень ярата. Да. Ярата. По-моему, ул ярата кого помоложе и поглупее. Килен, килен. Мансур богатый, красивый. Аның янында все улыбаются. Харис та такой был. От меня не ушел бит. Мин дә аны авыз җырып каршы ала торган идем. Е, кормил вкусно. Знаете, спасибо. Я не собираюсь одна спасать наш разваливающийся брак. Оно что, мне только нужно, да? Разведемся и все. Дети взрослые, они поймут. И я мучиться не буду. Чепуха не говори, килен. Бу сезнең гаилә өчен бик зур сынау. Мудрый будь. Беречь надо семьяны, беречь. Эй, Аллах. Дети уже взрослые, можно и разводиться. А сами мне мораль читают. Семья то, семья это. Да. Ну как, дома не ругались, что утром только пришла? Тут не до меня, честно говоря. Марат накосячил? Родители накосячили. Разводятся. Круто! Ты чё, дура? Что в этом крутого? Чё дура-то сразу? После развода, между прочим, семья дружнее становится. То папа что-нибудь подарит, то мама на платье денег даст. Они просто этим свою вину заглаживают. Ну, развод это и есть развод. Это жить раздельно, видеться только по праздникам. Ой, как будто ты сейчас отца каждый день видишь. Ну, в этом ты права. Я же говорю, развод это круто. Ну, только когда сама не разводишься. Чему радоваться-то? Подруга, не тупи, а? Лучше думай, что просить. Машину проси. Будем с тобой по клубам вместе гонять. Какая машина? Иди проспись, а? Эй, Алла. Бөтен документларын онытып калдырган, ә? Булган икән хәлләр. Алло, Мансур. Нинди Айгөл тагын? Командировкада? Ул бит бөтен документларын онытып калдырган. А, водитель җибәрәсеңмени? Ярар. Бөтен нәрсәне оештыргансың син, кызый, ә? Белмәмешкә салышма. Шуны бел. Кеше гаиләсен бозып, әле берәүнең дә бәхетле булганы юк. Бозмасаң да белеп тор, олы кеше әйткәч. Хуш! Эй, Мансур, Мансур. Соң моның хәтле ваемсыз булмыйлар бит инде. Соң үз хатыныңның характерын белмәскә, ә? Вас стучаться не учили? Ой, да ладно ворчать. Чё делаешь? Не видишь, что ли? Не мешай, а? Если надо реферат написать, напишу потом. Только начал игру, останавливать влом. Ладно. Я тут к нему с хорошими новостями и намерениями. А он опять злого ботаника включил. Как знаешь. Что? Виолетта ответила? Ну ты дурак. Если бы заинтересовалась, сама бы тебе написала. Да кому я объясняю? Играй дальше, мальчик. Походу, тебе новый комп не нужен. Комп? Извини, я погорячился. Что, деньги появились? Ну, почти. Короче, походу родаки разводятся. Это фактически чистосердечное признание маман бабушки. Я сама слышала. И что нам теперь делать? Ну, а мы, как дети, которые испытывают сильнейший стресс, можем попросить все, что угодно. Я вот думаю, пора бы машиной обзавестись. Зря, что ли, права покупала. Подожди. Развод? Это нормально, понимаешь? Ты знаешь, сколько у меня подруг с разведенными родителями? И никто вообще не парится. После развода отношения даже дружнее становятся, прикинь? А они не могут подружиться сейчас. Обязательно, что ли, сначала поделить дом, поделить нас и только потом дружить? Какой ты скучный. Да это же прикольно. Все так по-европейски. Короче, думай, ботан, не проморгай свой шанс. Не грусти. Прорвемся, слышишь? Мин булмасам, нишләр идең, улым? Доброе утро, мам. Доброе, сынок. Как дела? Все хорошо. Хорошо. Точно все хорошо? А то ты выглядишь как-то устала. Не заболела? Какой ты у меня заботливый. Килен, можно дорбить? Да-да, мама, входите. Ну что ж вы так официально-то? Менә утром Мансур документ забыл. Водителя килде. Менә сиңа Мансур передал. Мне? Ие. Спасибо. Странно. Обычно он мне лилии или герберы дарит. Ой, лилиялесе 2000 сум тора бит аның, ие. Ул ни, семейный бюджет экономил. Әле тагын билет концертка. Татарский концерт? Ну вот это на Мансура совсем не похоже. А я здесь ничего не пойму, наверное. Поймешь, поймешь. Болгар радиосы концерты ул. Аңа урыслар да егылып йөриләр, ие. Ни, свиданиега чакырган. А это точно Мансур? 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 Эй, ул бер йомшарып киттеме, сире романтичный була. Ие, ай Алла. Ярар. Калганын үзегез сөйләшерсез. Мин бүләкне тапшырдым. Булды. Благодарю вас. Ярар. Вы передайте Мансуру, что я приду на свидание. Ярар. Эх, әни, әни.